Безнең гаиләдә бер матур гадәт бар. Атна сайын әти-әни белән бергә театрга йөрибез. Тамашалар залына кергәч, спектакль башланганын һәр вакыт түземсезлек белән көтәм. Пәрдә артында нәрсә бар икән дип кызыксынам. Шулай бер вакыт мин үземне сәяхәтче дип хис иттем. Әйтерсең лә кемдер мине вакыт машинасы я фантастик карапка утыртып йөртә. Төрле китап геройлары миңа гаҗәеп хәлләр турында сөйләделәр һәм чын могҗизалар күрсәттеләр. Залга кайтырга вакыт җитте. Шулай да мин күңелсезләнмим. Чөнки инде берничә секундтан соң мин барысын да үземне яраткан